Евразия халыкларының традициялары һәм сәнгате белән танышу өчен тагын бер мөмкинлек. Милли музейда Россия этнография музее җыелмасының корама бизәге күргәзмәсе ачылды. Предметларның этник һәм географик диапазоны уникаль. Үзәк Россиядан ерак көнчыгышка кадәр, Рус төньягыннан алып Урта Азиягә кадәр, Кавказга кадәр сузыла. Костюм элементлары, интерьер предметлары, ат җигү детальләре, уенчыклар. Күп итеп сөйләгәнче, бер тапкыр күрүең яхшырак булыр. Милли музейда яңа күргәзмә ачылды. Аның темасы Евразия халыкларының гореф-гадәтләре һәм сәнгате. Без сезгә аның белән бергә танышып кайтырга тәкъдим итәбез. Предметларның этник һәм географик диапазоны уникаль. Үзәк Россиядан ерак көнчыгышка кадәр, Рус төньягыннан алып Урта Азияга һәм Кавказга кадәр сузыла. Экспонатлар 19 гасыр башыннан төрле халыкларның кул эшләре ничек үсүен күрсәтә. Бу иҗатның бер яктан универсаль булуын күрергә мөмкин, әмма шул ук вакытта ул конкрет халык традициясе кысаларында үзенчәлекле. Сегодня здесь состоится открытие выставки. Татарстан Республикасы Милли музейында Россия этнография музее җыелмасыннан Санкт-Петербургтан корама бизәге Евразия халыклары традициялары һәм сәнгате дип аталган күргәзмә ачылды. Илдәге иң эре Россия халыкларының һәм чит дәүләтләрнең корама эшләнмәләре коллекциясеннән 120дән артык экспонат тәкъдим ителде. Костюм элементлары, интерьер предметлары, җигү детальләре, уенчыклар, әлеге һәм башка эшләнмәләр нигезендә тукыма кисәкләреннән оригиналь конструкциялар ясау ята. Күргәзмә барышында Россия этнография музее экспертлары Евразия халыклары арасында корама тегү традициялары турында сөйләде. Осталар белгеч һәм киң тамашачылар өчен дәресләр һәм воркшоплар уздырды. У нас здесь проходит мастер-класс по изготовлению курак. Безнең монда курак ясау буенча мастер-класс уза. Курак сүзе төрк гореф-гадәтләре буенча тәрҗемәдән вак корамаларны бер-берсенә тегү дигәнне аңлата. Бу рәвештә без үз-үзебезгә брош яки йөзек ясый алабыз. Бу модульне дәвам итәргә теләгегез булса, аннан пано ясарга мөмкин. Гадәттәчә ул ак һәм кара төсләрдән тора. Тик сез моңа сары яки кызыл төсләрне дә исти аласыз. Күргәзмә ай дәвамында эшләячәк. Манзара тапшыру өчен Айсылу Галиева һәм Ринас Васиков.